авылда дельфиннарны үршетәләр, ә кияү белән кәләшләрне аералар. Шушы авыл суын эчкән кешенең 100% игезәк балалар алып кайту ихтималы бар. Ленин бабай белән Чүкеч арасында нинди бәйләнеш барлыгын бу авылда беләләр. Шушы авылдан 10 километр узгач, вакыт күпмегә үзгәрә. Бүген без Искә Карамалыда. Фәймә белән Фәһимә, Ризилә белән Ризалә авыл кешеләренең бер юлы ике исем белән атап йөртелгәнен үзебез ишетеп кайттык. дөньяларны үзгәрдеме? Булмас димә, дөнья бу. Төркия президенты Эрдоган иске Карамалы кешесенә финанс ярдәме күрсәткән. Суммасы нинди? Бергәләп санадык. Әфлисун, грейпфрут, мандарин, тагын нинди цитруста мөкиббән бу җирлек халкы. Карамалы кешесе авызыннан ишеттек. Лерон улы Леронов. Менә сиңа Ләбибнең историясе. Тәгәрмәч бүләкләшә. Авыл китапханәсе нинди серләр саклый? Җавап бирүчене сюрприз көтә. Тәгәрмәчнең караучыларга бер сорау бирәсем бар. Бәлеш батыл. Духовкада һәм мичтә пешкән бәлеш нәрсәсе белән аерыла. Моны безгә аңларлык итеп аңлаттылар. Бу шым пешмираны үзем ясадым менә. Ул кадәр мактанырга бер юк инде. Алай дибез. Менә шундый тыйнак иске Карамалы халкы. Гаилә башлыгы Роберт абыйның куллары карап торышка гап-гади кешенеке төсле булса да, чынлыкта алтын алар. Килеп керүгә безне тапшыруның символы борынгы тәгәрмәч каршы алды. Игътибар белән карасак, тәгәрмәчне авыл тормышының төп символлары белән бизәп элеп куйганнар. Амбар язагы, будильник, урак, менә шундый үзенчәлекле коллекция. Әнә анда әтәш менеп кунаклаган әйме? Куябыз, ялса бир үзем ясамадым аны сана. Әтеге кирпене сез үзегез ясадыгыз? Юк, минем ясаган әйбер юк инде. Шулай куябыз инде, хатында яратайын шуның ише вакыт нәрсәләрне инде. Ә бу чын нишме? Бу шым пешмираны үзем ясадым менә. Менә монда инде шашык тә пешерәбез, ипи дә пешерәләр инде. Ипи дә пешә, бәлеш тә пешә. Бәлеш духовкада тизрәк пешәме, или менә мондый пиштәме? Аның аермасы бармы? Или тәмендәме, вакытында? Бар, тәмендә. Ул бит инде пиш инде. Утынга эшли торган дигән кебек. Бу өйдә елмайган кешеләрне яраталар. Күрәсезме, монда да хәтта елмайган, балкып торган күзләр һәм елмайган иреннәр. Оныклар шулай яраталар инде. Тормыш иптәше кеше архитектура формаларына мөкибән. Түбәгә менеп кунаклаган әтәштән кала, ишек алдында ясалма үрдәкне, башка төрле хикмәтләрне дә очраттык. Тере ташбакага кадәр бар монда. Өйгә кергән һәркемне кабактан ясалган менә шундый композиция каршы ала. Сокланып кына калмыйлар, төрледән төрле сый, нигъмәт тә әзерлиләр бу яшелчәдән. Бәрәбә сез хәтта бакчада үскән кабаклардан да менә шундый дизайн ясап куйгансыз. Буларны ел сайын шулай итеп кертеп куясызмы? Алар гел шулай торалармы? Гышой торалар, язайны ясап кетеп куям, әле миле оныклар ысмай ясап куйганнар былтыр. Кабактан мотор иттереп. Әле быел югары, быел псиләр генә монда берәй генә утыра. Кабак бит инде ул файдалы bütün нәрсәгә дә. Ошында эшләп була, ясап була, согында ясап була, барсында ясайбыз, барсында эшләйбез, кабаклар эшенә дә. Буларны моторлык өчен кертеп куйдым әле. Булар кыш буе шулай торалар, бузылмыйлар инде. Юк, бузылмайлар. Да җылы нинде, җылы нитмәй, бузылмай. Дамна түгел хава шулай торалар. Кабакны башка нәрсә беләндер алыштырасызмы соң, дизайнны гел үзгәртеп торасызмы? Үзгәртеп торабыз, нәрсә килеп чыга, башка нәрсә тибә. Уйлай ятабыз шунда. Кабак бик уңды менә моны көчкә күтәреп, әле минем Instagramга куйган карточкамда бар әле. Авылның агабие Фәһимә әбинең хәер фатихасын да алып чыктык. Аның авыл халкы белгән ике исеме бар: Фәймә һәм Фәһимә. Бер гасырлык шикне узып икенчесенә аяк басса да, үз акылында бүгенге көнгәчә йотлыгып телевизор карый. Иң яраткан тапшыруы давай поженимся икән. Фәймә дип әйткәнне күбрәк яратасызмы? Фәһимә Кем нишә әйтәләр? барыберме? Дөньяларны үзгәрдеме? Үзгәрде. Нәрсәсе белән үзгәрде? Рәхәткә чыкты, рәхәткә. Бу авылга ничә яшьтә килен булып төште шушы авылга? 52 елга. 52 елга. Иске Карамалыга, әйме? Менә иске Карамалы һәм Зөбәер халкы аерыла димисең? Менә шул ике авыл кешеләре. Барымы аерма? Әллә тәкин билгән.
Кунакка килеп, монда кем белән таныштыгыз? Булачак ирегез белән, әйме? Ничек таныштыгыз соң? Çok değilim ben benim konusunda kişkine. Кичке уеннар вакытында таныштыгыз. Әйе. Сразу ошадымы Фәймә апа? Әни кияүгә чыгып калырга булдың алай булгачтан. Yok şöyle yerinde payım kim bilir ama. Тумышы белән Актаныш районы Зөбәер авылыннан тормыш җилләре аны Пермь якларына илтеп ташлый. Пароходта йөрүе, беренче тапкыр трактор күргәне турында сөйләде. Әңгәмә трактордан ипләп кенә Ленин бабайга күчте. Фәймә апа, синең әтиең Ленинны күргән дип әйтәләр. Чынлап та күргәнме? Кайда күрде икән? Nasıl şey? Әтиең Ленинны күргән диләр. Дөрес сүзме ул? Lenin baba. Lenin'le kurban. Дөрес сүз. Кайда күргән икән? Ha ufara bunlara şeyler şöyle. Ufara işe gittiğinde şunlar görünmüyor. Ага. Ничек итеп искә ала иде соң Ленинны? Şey tabii sonra rüzgarla silah takanıyor. Рыжыйрак дип сөйләде. Hayır. Ага. Bunlar böyle başta kalıyor. Kuğuş var benim. Нәрсә ди? Kuğuş. Куышы бар ди Ленинның. Evet. Шул куышта яши диме? Ben kimse yaşayınca ben vakit. Дөнья булган вакытта шунда яшәгән инде. Кайсы җирдә күргән соң ул аны? Заводта күргәнме, урамда күргәнме? Bana çıkar onu Менә аны бит инде әйтәләр, сөйлиләр, зур булмаган кичкенә генә кеше булган дип Ленин бабай. Аны шүкеш кадәр дип тә әйтәләр, әйме? Böyle Еллар узу белән ике авылның бер булып яшәгән очраклары шактый. Актаныш районында Пучы белән Әнәк, Мамадыш районында Күйек белән Ерыкса, Питрәчтә Шәле белән Тацык дисеңме? Иске Карамалыда Күбәк белән бер булып яши. Моны безгә Иске Карамалыда яшәүче журналист Гөлназ Шәмси сөйләде. Аны шушы чыгарылышның фәнни һәм гамәли консультанты дисәк, һич кенә дә ялгыш булмас. Bir ulasam indi biz iki avul kibik, lakin 1950 yıllardan sonra bizim avullar koşulup gidiyor. Hem mine biz basıp durabız Eski Karamalı'nın Nabirjney uramında. Biz indi anı yor buyudip yürtəbiz. Nabirjney uramı yanındağı mine bu mektep, ol indi Kubek Gvardiyski bir adresi bile yeri turgan bina. Аны шиге кайдасы? Менә төгәл бер шиген күрсәтеп буламы? Бәлки авыл капкасы белән аерылып. Yok, bir nindi kapkalarda yok. Şikni көңілде tutsan gına. Bir bütün bulup yaşarga öğrenirge gerek. Mine biz de aşılışkanda siz Kubekniki, biz Karamalniki falan tügen diyerge yaratabız. Şınlıkta biz indi 50 yıldan birli, hazır 70 yıl bir avul bulup yaşayız, bir bütün bulup yaşayız, bir medeniyet yurtu, bir magazinlar bizde, bir felçer akuşerlik punktu, bir avul saveti, biz bir avul. Şikler kirek mi? Сәяхәт итәргә ярата Гөлназ Шәмси. 3 айдан артык чит илгә чыкмасам, эшем пыша башлый ди. Никадәр генә ерак китсә дә, Иске Карамалысын сагынып кайта. Авылның бүгенгесе һәм киләчәге өчен җан ата. Her kişi özünün ağılı için nersede bulsa işlerge diyer. Mesela ben ömür boyu jurnalist bulup işlep, ellen indi baylıklarga erişken kişi tügül. Lakin özümün ağılım için min mine şuşu taktalarını bulsa da işli aldım. Onların tarihini barlap, onların tuğanlarını çakırtıp, mine şunday istelik taktaların biz 3 yıl devamında 2013 yıldan 2017 yılga kadar 10 kişiye şuşunday istelik taktaların koya aldık. Onların Irak'taki balalarını koytartı aldık. Onların ağıldaki tuğanlarını jeyip şuşu mektepte meclisler, kişiler yasap, her bir taxtanı tantanalı tüste açtık biz. Менә игътибар иттем, Мирза Габдрахман Бәлүл Бәлүл олар. Аны исемне беренче ишетүем. Мөслимдә бит инде кызык исемнәр күп. Бәлүл. Тагын исемдә Бәлүл дигән тагын. Аларның белән монсы, аларның беләсезме? Аның bir туган абыйсы Бәлүлев Бәлүл улы булып йөрде. Монсы Гаттаров йөрсә, тегесе Бәлүлев йөрде. Менә андый хәлләр инде төрлечә булган. Мәсәлән, Ләбиблеровның историясын беләсез бит инде.
Аның әтисе Гөлфанов. Менә безнең Карамал авыл советында ниндидер апа аны Леронов дип язып куйган бит инде. Үзлектән. Үзлектән Лерон улы Леронов. Менә сиңа Ләбибнең историясы. Ул да теоретик төстә бу мәктәптә укыган булыр иде, әгәр дә әнисе Актанышка китеп бармаган булса. Менә бүгенге көндә Мөслимдә Бәлүл исемен йөрткән кеше бармы икән? Бәлүр исемен юк, фамилиясын бар, Бәлүрләр бар бит инде. Иске Карамалыда дельфиннар үстерүче янына да кирип чыкты тәгәрмәш. Шул исемдәге гөлләр Ризалә апаның һәр тәрәс төбен бизи. Иске Карамалы белән Күбәкнең Шәшәк патшабикәсе дип атадык без аны. Дельфин дигән исемне үзе уйлап тапкан. Ризалә апа әйтүенчә, бу гөлнең чәчәкләре чынлап та дельфинга охшаган. Аңа да авыл халкы төрлечә эндәшә. Кемдер Ризилә ди, кемдер Ризалә ди. Без исә икенче вариантны кулайрак таптык. Зилапа, син үзең дә гөл кебек нурлы, гөлләрең дә балкып нурланып утыралар. Синнән киткән гөлләр башка кешеләрдә үсәме, Ризалә? Үсәләр, үстердек дип әйтә. Алар кемдер алып китсә, әле үзеңдә үлеп китәргә мөмкин инде. Луиза, кеше биргәннәрем алай бөтенесе дә үсә дип әйтәләр. Әле менә урамга да чыгарып гладиолуслар утыртасы, аларны да һәркем алып китә ала үзекләр. Аларны да биреп җибәрәм. Мәктәпкә бик күп бирдем менә быел да. Ризилә апакаем гөлләр, чәчәкләрең юкмысың дигәчтен, бар мәйтәм кырау төшкәнче тиҙерәк килегез, алагыз дип күп итеп биреп җибәрдем. Бәрәңге бакчасында да утыртам бит. Кайда утырсаң да үсә. Луиза, бәрәңге бакчасында түтел кырыйларына Георгиннар утыртам инде. Орлыклары төшәдә кыйыла да, әрәм булмагыды инде димдә, кайда кара балчык, кайда кышыткан үсә, кышытканны кадып ташлайым да шунда тыгып куям. Иң яратканым жених и невеста инде. Ушулай дип атала инде, әйме? Монсы менә невестасы. Кайсысы? Агы невеста. Так, агы невеста. Менә монсы Зәңгәр сүршәһәсе. жених. Кәләш белән кияү дип атала, әйме? Ризалә апа да кияү белән кәләш бергә үсә. Ә менә авыл мәктәбендә икенче бер кияү белән кәләшне айырып куйганнар. Бәлки үзләре ачуланышып, шундый адымга барырга җөрьәт иткәндер. Ризалә апа да кияү белән кәләш гел гармонияда яшәсә, монда мәктәптәге бал маскарадта аларны көзге балда аларны айырырга булганнар. Менә хәзер күрсәтәбез, кияүне менә монда утыртып куйганнар. Менә кияү күзлекләрен киеп тора, бик матур итеп елмая үзе. Бу күрәсең бик акыллы, бик башлы кияү күрәсең, әйме? Күзлек киярлек Бу теге Диләфрүзгә дүрт кияү дигән пьесадагы кияүгә охшаган инде. Бар бит анда шундый персонаж китап укып йөри торган. Менә монысы кәләш. Кәләшнең хәтта шешкәләр куелган менә. Бу инде свидание хәзерләнгән кәләштер билгеле, ләкин кияүне айырганнар. Миңа калса килешерләр, кавышырлар, йөрәкләре бер-берсенә тартылса. Озын сүзнең кыскасы Ризалә апаны монда китерергә кирәк, чөнки ул яучы яки димче буларак аларны килер дә монда яраштырып куяр. Һәм гөлләр тизеп куеп, аларны матур итеп бәхетле тормышта яшәргә юл күрсәтер. Шәшәк үстерүнең сере нидә? Гөлшәчәк патшабикәсеннән лайфхак. Моның өчен габгади кышыткан астындагы кара балчыкны гына казып аласы да, калганын Ризалә апа үзе сөйләр. Шуннан алыгыз, шуны йомшартыгыз кулларыгыз белән менә булай иттереп, угыз сыбаны. Уган җиргә йомшак итеп утыртып куягыз. Һәм вакытында су сибегез. Вакытында су сибүгне ярата инде бөтенесе дә, Луиза. Итеп утыртам да куярга белмәйм. Менә бит каралы, менә монда кырыйларга эле битерәм инде мин аларны. Сыйдыра алмаем, жоктылыкка эләргә кирәк түлкеште. Караңгыда булар үсәлмәйләр бит Ленар үскәнем. Менә монсы да чәчәк ата башлаган. Миннән күреп күп кеше хәзер шушлай тәрәзәләрне эле башлады инде әле. Нәрсәгә беркетелгән ул шүлмәкләр? Бу нинди җепме, нәрсәме? Синтетик җеп бу. Аны каян алдыгыз? Аны нидән алам? Мөслимдәге материаллар сата торган Сажидә магазины бар, шуннан алып кайтам. Сажидә кибетенә үк барып җитеп булмады, әмма иске Карамалының бер кибетенә сугылуын. Ширатта хәлең ничек? Кибетем сәхифәсе. Тегәрмәчебез тегәри торгач килеп җитте иске Карамаладагы ине, әнә баш өстебездә күренеп тора. Мөслим. Мөслимгә килгәндә
юл өстендә калды Нөркәй авылы, Нөркәй икмәге кибете. Шалла икмәге. Шалы икмәге. Монда гомумән бу якта икмәк ул урысча әйтмәшле трендка әйләнгән әйбер, Менә хәзер инде иңгер-меңгер төште без йөри торгаштан һәм киреп карыйбыз. Икмәкле кибетләр дә икмәк кенә сатыла микән. Сәнсез. Без килдек сезгә тәгәрмәш дигән проект белән. Килгән һәр авылга кибеткә керәбез, карыйбыз, нәрсәләр бар. Күп Нинди белән бәягә? сатыла, әйе. Менә синең сөекле бананнарың. Ну монда бананның берничә штук кына калган. Бер банан, 2 банан 66 сум. Бананның килосы 115 сум. Бу кыйбат әйме? Минем күптән банан Менә. сатып алганым юк, конечно, Мин шулайдыр. дә күптән алган юк, ләкин бик кыйбат дип Менә калган. 24-тә Юк, юк. 40. Килосы күпме? 200 тәңкә. 200 тәңкә. Әйе. Казан ипине бер дә охшамаган, шал ипине дә охшамаган. Соң муслим икмәгә дип язылган әйе. Менә хәтта язып куелган иде, әйе. Менә булары да безнең якларда була торган әйбергә охшаган бу. Күрсәтә тамашачыларга. Кекска охшаган бу Бу үзе кекс- нәрсә микән? Гөлназ апа нәрсә бу? Актаныш? Менә шушылай чыгарыла алай. Актаныштан килә, Актаныштан Элем дигән авылыннан ипи килә, Сорманнан Ә нигә килә. шундый формада? Шундый табалар инде. Ау күпме тора? Юганы Актаныш. тәмле. 37 әйме? Бәясе дә кыйммәттәме дә тәмле. Ә монсы күпме? Бу нәрсә ипи? 30 сумнан үстен пие. Муслим ипи. Монсы да муслимнеке әйме? Шаллымысы. Монсы шаллага. 21? 51. 51. Сез никтер кыйммәтле шәһәр булгаштыр инде. Гәр Сорман юкмы? Ә монысы? Мында юк. Мысы элеме пие. О. 33. Аха. Менә мондый мочалкаларны инеме нимдә бәйли? Ничәдән сата? Юл тире сатмый бүлеккә ялгышмасам. Ну, хәзер бәйлим икән, заманда бик күп бәйли инде. Монда менә бу мочалкалар тора, мунчалы дип әйтәм. 75 сум. 75 тәңкә. Күбе дие, менә булар безнең цехта пешкән. Бу кибетнең үз цехы. Һәм аларның бар тагы ней. Ипи. Булар аларныкы. Менә без ашадык, әйе. Мин бит аны Гөлназ Шәмси үзе пешергән дип тора әле. Шәмси пешерә белә, Әйе. но по большим праздникам. Сегодня не праздник. Малый праздник. Сегодня малый Бүген праздник. эш. Ә күпме тора бу Вариант берсе? Монсы 160. 165 240. 240. Традиция буенча калып карыйбыз җирле продукцияны, сатып алдык без муслимнең нишләп тору монда аталачак дип. Мондый озын һәм юан, минем бармагымнан да юанрак әйберне мин уйлыйдым бавырсак дип. Ә монда аны шәкшәк дип атыйлар икән. Шуңа күрә традиция буенча син мине каптырасың, әйме? Яртысын мине толсынча. Кисәрсең әле. Кизәрсең. Әйдә. Ляпларга керттербез безне. Я, ничек? Сиңа яраса, миңа ярар. Тәмле. Чөнки син бик Yok. Birinci Şetrefle sırada kuşa. benim için İtalyan bağırsak, o ebi pişirgen bağırsak, ebiyim pişirgen bağırsak. Bunda dürüstten de şunda kobarınkı bir eybir var değil mi? Tige, шагыйрәне әйтеп әйтәлем менә бу. min şagir tügül, biz sin şagir. Şu an küresini etip küreset. Кабарынкы бер тәэсират бар дип әйтелгән. Ege kobarınkı bir sırat var. Минем әбинең бавырсагы бөтенләй мондый булып түгел иде. Шуңа күрә мин беренче яңалык ачам үзем өчен. Мин 5 плюс куям. Тән азыгыннан рух языкка күчәргә вакыттыр. Достыбыз Гөлназ Шәмсигә исә авылның Китап патшабикәсе дигән исемне бирергә була. Авылның меңләгән борынгы һәм хәзерге заман китаплары аның җаваплылыгында. Китапханәче ул. Музейга да өлеш чыгарганнар бу бинада. Иң кадерле ядкәрләрнең берсе Миңнехан Гайровның эш дәфтәре. Теге 10 истәлек тактасының берсе дә аныкы. Башта авыл советы башлыгы, соңыннан Кызыл Сабанчы колхозының беренче председателе була ул. Дәфтәрен башлый 1927 елда кемгә кайда будай бирелгән, кемгә нинди справка бирелгән. Менә буларның бөтенесе дә бар монда. Һәм кемгә нинди мандат бирелгән. Һәм аны шунсы да бар. Миңнехан Гайров Күбәк мәдрәсәсен бетергән кеше татарча, русча, гарәпчә белә. Һәр ул вакытта да страхование белән кешеләрнең башларын күпме катырганнар. Менә пассивная дигән үзләренә күрә печатләре булган. Бу янганнан соң шулай Юк, бу безнең заманда сундукта ята тышканнар ашаган китапны кимергәннән әле исән калып музейга эләгүе. Менә кемгә нинди характеристика кирәк? 3 телне белгән ул вакыттагы кеше. Бу авылдагы иң кадерле экспонатларның берсе дип мин менә шушы китапны исәплим. Мин инде аны
ниндидер пакет içine тыгып саклауны да күз алдына китермим кирәк, кеше тотып карый ала. Ләкин менә дальнейшем ничек сакларга мин менә уйлыйм әле. Бу менә ашалган бит инде. 35-40 елларда менә мондый күлмәк булган. Һәм мин аны юарга да куркам. Менә ничектер клей формасында ябыштырылып эшләнгән нәрсәләрдер кулланганнар бит инде булар. Мәсәлән, татар хатын-кызы ни өчен кара алъяпкыч япкан диярсез? Әлбәттә, урак урганда ак алъяпкыч белән эшләмәгәннәр алар. Кара кер күтәрергә, ләкин егетләр белән очрашканда матур булсын өчен кара алъяпкычны булса да шиккәннәр. Чөнки уракта бер-берсен күргәннәр бит инде алар. Түрештә туып Күбәк мәктәбен тәмамлаган зур шагыйрь булып җитлеккән Харрас Әюпнең 75 еллык юбилеена музейда зур күргәзмә эшләгәннәр. Әнисе тукыган юрганнарга кадәр бар монда. Үзе дә төрле эшкә сәләтле була. Менә Харрасның үзенең выжигать итеп, үзен ясап караган. Менә аның тагы бер выжигать итеп ясаган әйберсе. Яш чагында Харрас Әюп менә бу транзистор белән кызлар узатырга йөргән. Ул вакыт өчен инде ул бик интересный булган. Хәзер тамашачыларыбызга бераз гына баш ватып алырга тәкъдим итәбез. Бушка түгел, билгеле. Әҗере дә бар. Игътибар, сорау. Тәгәрмәчнең караучыларга бер сорау бирәсем бар. Внимание, вопрос. Татар халкында бу нәрсә? Моны ничек кулланганнар? Минем bir вариантым бар. Нинди? Теге урысларда әйтәләр, хлопушка келәмне тузан какканда. Юк, мәсәлән, моның белән бер тапкыр келәмне берсәң, бу бит ватылып чыга. Сез ничек уйлыйсыз? Комментарийлар астында иң беренче җавап бирүчегә иске Карамалы китапханәсеннән бер бүләк булыр. Уенчыклар дөньясы кибете түгел бу. Ә Камаловлар гаиләсе. Күбәк Карамалы мөслим ягы һәм бөтен республиканың күрке. Күп балалы гаилә. Үзләренеке һәм тәрбиягә алынганнары барысы да бергә бер гаилә булып яши. Балалар, оныклар тавышы гел яңгырап тора бу йортта. Ә гаиләнең нигезен, учагын саклаучылар Ирек абый белән Илфира апа. Илфира апаның игезәк сыңары да бар. Гомумән бер-берсенә охшап тугучыларга аеруча мул мөслим ягы. Заманында Сабантуй дәрәҗәсендә гүрләтеп игезәкләр фестивален үткәрә иделәр. Башлап йөрүчесе әлеге дә баягы Гөлназ Шәмси. Илфира апаның игезәк сеңлесе Күбәккә 17 яшына килен булып төшә. 2 елдан соң үзе дә шушы җирлеккә аяк басып тамыр җибәрә. Буларның туйы бара. Мин Чистопольдан техникумга кайттым да инде. Кер диләр. Мин соң кайттым, буларның туйлары бетеп килә инде. Ну, ул вакытта инде җигетчак, ул кызчак әле. Монда ничек кияүгә чыксам, менә шушы авылга бер җигет тапсам, дигән шул атам. Теге игезәк булаштан инде балаларда игезәк булсын дип үземдә нык үмиттем менә игезәкләр булуын теләдем инде. Кызым әйтәм, кияүгә чыгып игезәк бала тапса дип теләгәнем инде. Аллага шөкер, бер атлы 2 малай алып кайтып куйды кызым. Алар игезәк кебек бәләкәй булсалар да бер-берсенә хүлә язып торалар. Безнең өйдә бит инде шундый. Безнең малайлар безнең әзрәк. Безнең малайларга өстәп эт бар безнең. Ну футбол тепкәндә без 3 кенә малай. Өйдә хатын-җыктагы кызларга бүленеп, 7 малайга 3 малай футбол тиярбез. Җимерле талабы бетсә, она кайтып кычкырса бетсә, 5 минутта җыштырып куябыз. Бер дусайдан безгә утын алып кайтып алдырдылар урамга. Безнең урамында таргана зил машинасы, олы машина инде. Мен теге башка дип заказ бергән, инде илтәм, юк, мин әйтәм, менә бусы яхшы жарылган, мен әйтәм, миңа бушатырдым урам уртасына. Син моны җыеп бетерәмисең, кая куясың? Мен әйтәм, син дусайдан килгәнче без моны җыштырабыз. Безнең бит 10 бала, без үзебез әйме. Һәрберсе килә, икене тота, менә шулай режиссерларга теге вагонкалар кебек әйләнеп торды. Теге мужик әйләнеп килгәнче сыгырып куйдык без моны. Исакылы китте, кайда китте бу? Белмим, бушаттым моны, әйләнеп кенә килде. Без иеп куйган инде утырны, менә ул килгәнче. Менә күп балаларны менә шуан, үзе бер күңелле инде бала чага белән. Эстрада артисты шоумен Нәргиз Камалов шушы гаиләдән чыккан. Абыйларының һәр чыгышын телевизордан игътибар белән күзәтә энә-сеңелләре. Камаловларның үз гаилә гербы да бар. Диварлары абой урынына әнә ничаклы диплом грамотага күмелгән. Бердәмлек, татулык һәм зур мәхәббәт нәтиҗәсе бу.
Bütün tabiat beyram ite bugün gün buyu. Bizde bugün kızıl tuy bit linarhem. Sandıvaşlar sayrağında munga tuğla eremme. Bizge digen bu ömürler ötmesin dikerenge. Закон буенча 18 яшы тулгач бала гаиләдән китәргә тиеш. Әмма Максимга озакламый 20 яшь тула. Китмим, әти әни янында калам дип үлә язып тора. Hükümetin 18 yaşına kadar balalarını koruyor, ondan sonra balalar giderge tiyiş bizden koyuyorlar, uğraştırga tiyişsin. Bu balanın dolisine var opasında, kvartir verenmiyorlar bana hükümet. Bu balanın diyetini okula bitiremeydim mi? Yok olan bitinde, pazartesi okutup bitiremeyim, bunu oturtam, bokalı, gayiltem, alıp kaytam, boşaltabıdı, çiltabıdı. Kiyemin usatıp alabız indi. Biz bu baladan el paket bitine susurun, petrolden çok anlamışız. Bana tülemi. Bana hükümet tülemi. Balanın indi pensiyası var 10 mingde 28 so'm. 10 ming 28 so'm. Şuşu oqsagabız bunu oşattabız kiyindirabız uzaykanda indi nese patriotimiz telefon manda nimanda kirege bir bütün şey kızlar şoltırtırga kirek kızın tuğan günü eti давай подарок kirek eti вот надо что-то делать надо купить надо şunday neler özüne kelip atı yeş çevirdiğinde. Ne olaydı? Onun kitesi kelmeyindi bizden balaga. Balalar kaldılar şulay turib, kiyevlerge, şaşçılar bolışat. Сынаулар ни кызганыч, Камаловлар кебек тату бердәм гаиләне дә шитләтеп узмый. 4 балалары шушы җылы нигезне ташлап китәргә мәҗбүр була. Ирек абый белән Илфира апа киләчәктә хәбәрләшеп, хәл-әхвәл булса да белешеп торыйк дип телефоннарын биреп җибәрә. Әмма ничә ел үтеп, сабыйларның каяндыр табылган туганнары ни кызганыч аралашуны тыя. Bir bizim Şirmişen'den algan 4 balanın ebisi vastanavitsi etti. Yani etiyenisi tügül ebisi. Zakon ekidinde balay deyip yazılgan tuğanları, ebisi, etisi, babası babanı apikunsta vafarmitip alalar. İdenlerge jatıp jalalara balak ellerin pitesi kilmeyip op gittiler. Jilerim şular bile gitti. Күпме тордылар сездә? 5 yıldan artık Biz durdular. 6 yıl başlatırdılar. Koyberler 6 yıl. Жылай gittiler in balaklar. Kazan'a gittim. Kazan'a vardım. Upravleniye'ye girdim. Balaların gitesken videolar gösterdim. Zakonda şöyle yazan biz birebir işleyemedi. Mene ciğer dokument. Biz sizge birer balalardı. Şimdi benim bütün ümitim o balaların kiri alabız diyeceğine. Kiriga biz sizge onu bireriz katiyabı. Olağız diler. Apika oşa bilişemiz indi hallerin mene iki olusun indi internetga bergenler iki beleki üyde dediğinde. Ирек абый гаилә нигезендә саклый, ил иминлеген ныгыту өчен дә шактый көч куйган. 5 тапкыр Чечняда хезмәт итеп кайткан. Хәрби киемен ничә медаль бизи. Һәрберсе аерым бер зур тарих. Медальләрнең берсе 20 елдан соң гына иясенә кайтып җиткән. 20 yıldan sonra benim bir medalim koydu belki koytarlar. Ansı da var. 20 yıldan sonra qaytqanı qaysız? 20 yıldan sonra koydu. Tak benim aşında hazır közlegim yok. Kontrterörist Respublika işine deyilgen. Aşında. Şularının birisi koydu mene. Kontrterörist. Yani şep 20 yıl boyu qaytdı mıken? Koytkan bulgan ol koyadır. Yatkan şunda. Яңа елга чаклы Камаловлар кабат ишәергә тора. Барлык документларны тиешле җиргә тапшырганнар инде. Зур түземсезлек белән яңа сабыйларны көтәләр. Иске карамалы белән күбәктә халык үзгә. Нинди генә эшкә тотынсалар да җиренә җиткерми туктамыйлар. Бәхет ише мөгъҗиза барлыгына да ышаналар. Аллаһның кыдрәте киң, аңа ышаныр өчен мин бер генә мисал китерәм. Менә мин үзем инде 2014 елда авырып киттем һәм авыруларымнан дәва сорап берсендә дугалык салып яттым. Төшемдә инде ул Аллаһ бабай булгандыр. Аны күрдем, ул миңа Эрдоганга хат яз диде. Мин белгән бер генә кеше бар Эрдоган, ул Төркия президенты Рәҗәп Эрдоган һәм әлбәттә мин аңа шушы хатны торып иртән яздым. Һәм шушы кеше миңа 6 миллионлык ярдәм күрсәтте Израиль хастаханәсендә үземә кирәкле дәваны алып чыгу өчен. Һәр әйберне дә яза белергә, сорый белергә кирәк икән. Siz аны ул хатны электрон почта аша җибәрдегез милләтегә? Электрон почта аша җибәрдем һәм кимендә 8 ай җавап көттем. Җавап килмәгәч, үзем Төркиягә барып 4 ай яшәп тордым. Һәм җавап булды. Ismim
Desem kırsam da senden vazgeçmeyemen meselime. Иске карамалы безне нәрсәгә өйрәтте? Шүлмәктәге гөлне кышыткан астыннан алынган балчыкка утыртуның хуп гамәл икәнлеген белдек. Духовкада һәм мичтә бәлешнең төрлечә пешүен мыекка чорнап куйдык. Насыйп ризыкның теш сындырып булса да киреүенә кат-кат инандык. Шүкеш кадәр генә кечкенә кешенең дә зур эшләр майтара, хәтта революция оештыра алуын абайлап кайттык. Ә сез безне нәрсәгә өйрәтергә телисез? Һәм кайларга чакырасыз? Комментарийларда языгыз. Безнең Тәгәрмәч тәгәрәвен дәвам итә.